Эфирда Собал оқынары телевидениесі. Бүгін 9 июнь шәршәмбе кешінде сізге атна информацион программасын тәқдим итәбез. Студияда мин Райля Галявина эшлим. Хәйрле кеш, иң элек, иң мөһимнәре хакында кыскача. Уттай кызу көннәрдә авыл хуҗалыгында терлек азыгы хәзерләү тулы көченә дәвам итә. Сабан туйлар бусагада бирне әзерләдеңме? Бу көннәрдә урамнарда бәйрәм рухы яшәде. Хәтер мәңгелек, хәтер халык күңелендә яши. Олы Кибәче авылы хәтер китабы дөнья күрде. Ә хәзер барсы турында да тулырак көннәр кызу тора. Авыл хуҗалыгында кылны кырыкка ярыр көннәр. Бар игътибар терлек азыгы хәзерләүгә бирелә. Иген авыл хуҗалыгы кооперативында район хуҗалыклары өчен көненә 150 тоннадан артык монокорм җитештерелә. Бүгенгә 4000 тоннадан артык сенаж салынган. Булардан тыш төзелеш эшләре дә тулы куәтендә. 12 000 кубометрлы бір траншеяға 7-8 000 тонна сенаж сыга. Узган атна ортасында сенаж салу башланып кеткен. Ләкин быелгы йогымсыз җәйдә сенаж әзерләү бик авыр. Булганын югалтуларсыз җыеп алырга дигән максат куела. Район хуҗалыкларыннан сенаж өчен яшел массаны биргә ташыйлар. Юлбат авыл хуҗалыгы предприятиесендә 40 елга якын КАМАЗ шоферы булып эшләүче Рөстәм Бәрәкҗанов та быел рейсларны күп ясый алмыйбыз дип. Күнгә жыл 7-8 рейс була. Шуннан арттырып булмыйм. Быел бик авыр булыр инде аңа. Начар быел. Бүтән елга чагыштырганда бик күп начар. Иген авыл хуҗалыгы кооперативы биләмәсендә мондый траншеяларның саны 8 булачак. Аның инде 4-се әзер, тагын берсе эшләнеп ята. Терлек азыгының күләме түгел, сыйфаты беренче урында булырга тиеш. Бу көннәрдә аның сыйфатын тәэмин итү өчен Шиләбедән махсус белгечләр килгән. Наша компания занимается поставкой укрывных материалов и, собственно, сопровождением закладки кормов. Собственно, чем я здесь и занимаюсь. Закладываем на данный момент сенаж из люцерны. Ждем, пока навозят массу. Вчера состоялся первый этап укрытия. Соответственно, ждем, пока в дальнейшем продолжится подвоз массы и дальнейшее укрытие. Я здесь занимаюсь тем, чтобы это качественно укрыть, чтобы в дальнейшем на выемке у хозяйства не было проблем с порчей кормов, чтобы не было отхода с траншеи, соответственно, с этого корма коровы могли дать молоко. Иген кооперативына район хуҗалыкларыннан сенаж әзерләү өчен яшел масса төягән КАМАЗлар килеп тора. Сенаж траншеясында җаваплыгы шикләнгән Саба җәмгыяте техникалары эшли. Кооперативта исә 30 кеше хезмәт куя. Кооператив 2020 елның 2нче кварталынан эшли башлады. Кооперативка килгәндә безнең хәзер вакытта кооперативта 30 кеше хезмәт куя. Күргәнебезчә, хәзер вакытта без сенаж траншеясына сенаж салу, масса салу бара. Траншеяда хәзер вакытта Саба җәмгыятенең техникалары хезмәт куя, 5 техника. Бүгенге көндә безнең траншеяга 4000 тонна сенаж кайтты. Сенажга килгәндә безнең Урта Саба, Юлбат, Сатыш, Туганьяк, Тимершык якларыннан басуларыннан кайта. И кооператив яңа кооперативка әйләнеп кайтканда безнең әйтәсем килә, кооператив бүгенге көндә әзер монокорм чыгара. Монокормга килгәндә монокорм бүгенге көндә 155 тонна тәүлегенә 155 тонна әзер азык монокорм чыгара. Әлеге траншеяны Биоагро компаниясе алып бара. Ул компания үзенең консерватларын кушып, бөтен пленкасын үзеннән, бөтен салудан и капларга үз өстенә ала. И качество буенча алар җаваплы була. Алар өстендә була. Кооперативта Испаниядән кайтартылган Татома моноазык җитештерү линиясе урнаштырылган цехта бөтен нәрсә автоматлаштырылган. Кул кеше бөтенләй кулланылмый. Моноазык әзерләү өчен сенаж, силос, салам, пешен катнашы азык алына. Әлеге линия аша көнгә 150-155 тонна моноазык үтә. Аны районның 12 хуҗалыгы ала ди кооператив җитәкчесе Зөлфәт Зарипов. Испания кайткан Татома фирмасыннан линия кайтартты. Линия 7 бункердан тора. Безнең күргәнебезчә birinci bunkerde bizim salam, sıttırgan orpa, sinar, silos, harbisi salına. İyi bizim yalan kambikan zavod yağından kira ansında yalan yükseltip bitirmen. Hazır hatnaş azık diyetim kambikorma. Pravsiye kilgende bizim bu liniyada var dik bir ismiyada iş kişi işli, iki pagoruşik, iyi bir operatör. Alar işli iki smina. Smina вакытында һәрбер операторның погрузчик
үзләренең эш таләпләре язылган, һәрберсе үз эшләренә җаваплы карыйлар. Яңадан безнең Испаниядән үзеннән кайтартылган Татума фирмасыннан бик көчле магнит утыра. Ул магнитка килгәндә безнең стенаждамы, тилостамы, һәрбер нәрсә төрле хәлләр була мөмкин. Тимер чыбыклар, кадаклар, инәләр бөтенесен үзенә тартып алып кала. Иген авыл хуҗалыгы кооперативында ирешелгәннәр белән генә туктап калырга җыенмыйлар. Төзелеш эшләре дәвам итәчәк. Эшне алып баруда иң яңа технологиялар кулланылачак. Аннары инде заманча авыл хуҗалыгы үзәге булырга да ерак калмаячак. Агымдагы елның үтеп киткән 5 айына нәтиҗәләр буенча Саба районы биләмәсендә юл фаҗигаләрендә 3 кешенең гомере өзелгән. Узган 2020 елда 4 кеше үлгән. Саннар сагайтырлык. Юл хәүф-хәтерләреннән саклануны көчәйтергә, профилактик чараларны һаман сайын үткәреп торга, юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү һәм Саба муниципаль районында авариялар торышы буенча комиссия утырышында бу күтәрелгән төп мәсьәлә. Тулырак алдагы хәбәрдә. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү буенча күп генә сөйләшсәң дә артык түгел. Чөнки һәр сүзлек артында көчәйтелгән эш тора. Саба районы хакимият йортында нәкъ менә юл фаҗигаләреннән саклану булганнарына нәтиҗә күзәтү ясау буенча комиссия утырышы булды. Аны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов алып барды. Ул сүз башында ук җәйге чорның хәүфле булуын искәртте. Юлларда транспорт ташкыны көчәя. Моңа өстәп, каникуллар чорында балалар да гомуми кулланыштагы юлларда велосипед, скутер, самокатлар белән чыга. 14 яшы тулмаганнарга олы юлларда тәгәрмәче дуслары белән хәрәкәт итү тыела. Менә шуңа да инспекторларга уяулыкны бермә-бер көчәйтергә кушылды. Бүгенге көндә бик популярлашкан электр самокатларында йөрүчеләргә карата да таләпләр үсә. Чөнки алар белән бәйле травма алу очраклары арту ягына борылыш ала. Утырыш эшендә Татарстан Республикасы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе директор урынбасары Дамир Бикмөхәммәтов һәм Казан шәһәр юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе территориаль идарәсе җитәкчесе Сергей Анфинов та катнашты. Беренче көн тәртибе буенча Саба районы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе начальнигы Марат Гаязов сүз алды. Ул агымдагы елның үтеп киткән 5 айына хисап тотты. Юллардагы транспорт хәрәкәтләрендә кеше үлүе иң аянычысы. Быел 5 айда юл фаҗигасендә 3 райондашыбыз үлгән. Алар өчесе дә бөтен республиканы шау иткән 21 гыйнвар көнне Арташ икшермә юлында килеп чыккан транспорт хәрәкәтенә таручылар. Монда руль артындагы әти кеше, пассажирлар әби белән 6 айлык бала мәңгелеккә күзләрен йома. Сәбәп тиешле тизлек сакламыйча каршы як полосага чыгу, каршы килүче автомобильгә маңгайга маңгай бәрелү. Тикшерү барышында баланың иминлек креслосына салынып та кайышлар белән эләктерелмәве ачыклана. Таләпләр үтәлгән булса, югалтулар булмас иде диеп, хәзер фаразларга гына кала. Менә шуңа да машина руле артына утыручыларга тизлек саклау, иминлек кайышлары, балалар креслосы турында күп генә тәкрарласаң да артык түгел. Районыбыз күләмендә балалар зыян күргән тагын бер транспорт хәрәкәте 14 апрельдә Шәмәрдәндә теркәлә. Җиңел машина автобуска бәрелә. Автобустагы 3 яшьлек бала имгәнүләр ала. Мондый фаҗигаларны кисәтүнең иң нәтиҗәле ысулы профилактик чараларын, акцияларны һәм балалар арасында агарту эшләрен даими алып бару. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеге дәүләт учреждениесенең район бүлекчәсе начальнигы Гүзәл Яхфарова да басым ясап сөйләде. Алар ел әйләнә Саба һәм Теләче районнары балалар бакчалары, мәктәпләр белән тыгыз элемтәдә эшлиләр. Бик күп чаралар оештыралар. Айлык акциялар игълан итеп, рейдлар белән юлларда да булалар. Утырыш эшендә юлларның иминлеге буенча куратор Илхам Мусин чыгышы тыңлады. Ул районның торак пунктларында урам юл челтәренең торышына, юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү барышында килеп чыккан проблемаларга тукталды. Быел Сабаның лесхозга чыгып китә торган һәм Тимошыкка илтә торган әйләнгеч юллары чатында светофорлар куелачагы хакында хәбәр әйтте. Татарстан Республикасы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе директоры урынбасары Дамир Бикмөхәммәтов сүзләренә караганда, быелның 5 айында республика юлларында 1283 транспорт хәрәкәте теркәлгән. Аларда 86 кеше үлгән, 1580
төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Саннар статистикасы кимүгә барса да, эшне һаман сайын ныгытырга кирәк. Тыныч имин тормышларда кешеләр юлларда үләргә тиеш түгел, ди Дамир Бикмөхәммәтов. Мәктәп автобусларының төзеклеге буенча контрольне арттырырга, автокласслар проекты кысаларында машина йөртүчеләр әзерләүдә, сыйфатлы эш алып баруда республикада беренче номер белән тора торган зур мәсьәлә хәзер. Юлларга барлык кагыйдәләрне үтәп йөрүче әзерлекле шоферларны гына чыгарга кирәк, дип басым ясап сөйләде Дамир Рауил улы. Юл ялгышларны кичерми. Барбыз да юлларда имин йөрик, фаҗигаләрдән сакланыйк. Аллаһ сакланганлыгына саклый. Бу ачы хакыйкать. Хәтер мәңгелек, хәтер халык күңелендә яши. Районыбызның Улы Кибәче авылы хәтер китабы басылып, бу көннәрдә авылдашлар кулына барып җитте. Аны нәшер итүдә шушы авылда туып үсеп, хәзер Казанда журналистлык эшчәнлеген алып баручы Люция Шәрәфиева башлап йөри. Китапны тәкъдим итү кичәсеннән Әлфия Мөбарәкова хәбәре. Улы Кибәче авылының хәтер китабын тәкъдим итү кичәсенә авылның олысы да, кешесе дә килгән. Чөнки нәкъ менә шушы китап авылдагы һәр йортның иң кадерле ядкәренә әйләнгән. Авыл җирлегеннән яу кырына киткән 417 ир-егет бөек җиңү көнен якынайту өчен көрәшә. Шуларның 242-се яу кырында ятып кала. 175 ир-егеткә генә җиңү язын каршыларга насип була. Авылда калган шинелсез солдатлар, хатын-кызлар, үсмерләр, картлар, урак уралар, чәчү чәчәләр, урман кисәләр, фронтны икмәк һәм ягулык белән тәэмин итәләр. Менә шушларның барсында ак кәгазьгә язып китап итеп чыгара журналист Люция Шәрәфиева. Хәтер китабы бу аның икенче зур хезмәте. Ул моңа кадәр «Эчәр суым синдә кибәчем» дип аталган китап язган иде инде. Люция Рафаил кызы Шәрәфиева җиңү көне ерагайган саен халкыбызның сынмас рухын, җиңү шатлыгын, үлемсез батырлыгын, әхлаки куәтен тагын да ныграк аңлый, бәялей. Очрашуга шушы китапка исемнәре кергән, сугыш чоры авырлыкларын үз җилкәләрендә күтәргән апалар, абыйлар да килгән иде. Алар үз башларыннан үткән авыр елларны сөйләп, хатирәләр яңарттылар. Сугыш ачысы, ятимлек, әтием сугыштан кайтыр микән дип гомере буе көтеп яшәгән Әлфинур апа Гатиятуллинаның бүлешер хатирәләре байтак иде. Кыз килеш 3 ятим балага әни булып килгән. Ире Рәшид белән 6 бала тәрбияләп үстергән сугыш чоры ятимәсе Зәйтүнә апа Кәримова авыл тарихын барлауда зур ярдәм күрсәткән укытучы Менәвәрә апа Әгъләмоваларның чыгышларын тыныч күңел белән генә тыңлап булмый. Аларның гомер юлы үзе бер тарих китабына тиң. Очрашуга Люция Шәрәфиеваның мәктәптә бергә укыган дуслары, журналистика факультетында бергә укыган курсташлары һәм хезмәттәшләре килгән. Аларның һәр кайсы сүз алып, китапның язылу тарихы хакында, шулай ук үткәннәр турында фикер алышты. Татарстан Дәүләт Советының матбугат үзәге белгече, танылган шагыйрә Таңчулпан сөйләгәннәрдән. Беренчедән, безнең буын, мен Люцияның группадашы булам, без бергә укыдык. Безнең буын сугыш чорын кичергән бабайларның оныкларыбыз. Тыл хезмәтчәннәре булган әбиләрнең оныкларыбыз. Әлбәттә, безгә кичкенә вакыттан сугыш турында, сугыш вакытында тылда булган авырлыклар турында әби бабайлардан, әти әниләребездән информация кирде. Бу бер. Икенчедән, университетта укыган вакытта бар иде студентларның кар десанты дигән отряды, строй отряд. Менә шушы отряд ел сайын үлем үзәненә бара иде. Үлем үзәнендә калган солдатларның, анда вафат булган солдатларның күмелгән, күмелмичә калган гәүдәләрен эзләргә, сөякләрен эзләп табырга, алардан калган әйберләрне эзләп табырга, гомумән хәбәрсез югалган дигән солдатларның исемен илгә кайтарырга, гаиләләренә кайтарырга. Һәм менә шул составта Люцияның да мин үлем үзәненә барганын беләм. Әлбәттә, анда бөтен кеше дә бармый. Люция ул үлем үзәненә барды. Ул үз кулы белән кичкенә көрәкләр белән казып җирне солдатлар эзләде. Солдатлардан калган эзләрне эзләде. Һәм мөгаен анда шул вакытта мин эзләп табарга тиеш дигән әйбер ой шул вакытта туган булгандыр дип уйлыйм мин.
Чөнки мондый тарихи әйберләрне барларга теләсә кайсы журналист җөрәт итми. Аның өчен әзерлек тә, чыдамлык та, тарихны белү дә, кешеләр белән аралашуда гомумән бик күп сыйфатларны үзендә булдырырга тиеш истабар журналист. Менә мин журналист Люцияны иң элек истабар журналист дип әйтә алам. Чөнки ул эзләп тапты, архивларда утырып тапты. Шуңа күрә аның бу китабы туды. Бу китап аның авылдашларына, әтиләре, бабалары яудан кайтмаган кешеләргә бабалары булып яудан кайтты. Кемнәргәдер истәлек булып яудан кайтты. Кемнәргәдер үзенең тамырларын табырга ярдәм итте. Гомумән Кибәче халкы үзенең Люция Шәрәфиева исемле журналистны үстерүе белән бик бәхетле, чөнки Люция үз авылы каршында, авылдашлары каршында булган бик олы бурычын үтәде. Ул югалткан ирләрне илгә кайтарды. Олы Кибәче авылының хәтер китабын тәкъдим итү кичәсендә катнашып, анда сөйләгәннәрне тыңлап утыру гына да үзе бер зур тарих дәресе иде. Мин бүгенге китабым тәкъдим итү кичәсенә мин бигрәк тә сөендем. Шушы сугыш чоры балалары килгән бит. Менә алар шундый матур иттереп, зур бәйрәмгә килгән кебек килделәр һәм алар минем кичәмне ямләп шундый матур иттереп үзләренең истәлекләре белән уртаклаштылар. Алар өчен бик зур, алар өчен мин бик сөенәм. Алар арасында минем әтием дә бар. Әтием Рафаэль миңа шушы китапны язуда бик зур булышлык күрсәтте. Ул бик күп истәлекләр белән, хатирәләр белән уртаклашты. Һәм авылдашларыма бик зур рәхмәт. Без шушы китапны язган вакытта бу минем китапхана түгел, бу минем авылдашларымның да уртак хезмәте. Чөнки шушы 149 бабайны һәм 100дән артык сугыш тылда эшләгән әбиләрне барлаган вакытта без алар белән бергәләшеп барладык. Аларның фотоларын һәм истәлекләрен барлап, матур итеп, нәшр итеп, китап итеп чыгардык. Әгәр дә бу китап безнең барып чыкмаган булыр иде, безнең авылдашыбыз банкир Зөфәр Фәнил улы Гәрәев безгә бик зур булышлык күрсәтте. Аңа матди ярдәм күрсәткән өчен бик зур рәхмәт. Ә ул көнне сәхнә буш тормады. Авыл мәдәният йортында эшләүчеләр, китапханәчеләр матур җырлар суздылар, дәртле биюләр бүләк иттеләр. Булар барысы да китапта язылганнар белән бергә үрелеп барды. Ә кешелек дөньясы яшәгәндә хәтер ул мәңгелек. Кибәчеләрнең китап язардай үз Люцияләре, журналист Люция Шәрәфиевалары бар. Алар шуның белән бәхетле. Сабан туйлар килеп җитте, бүләк әзерләдеңме? Сабан туй мәйданына бүләк җыю юласы төрле җирдә төрлечә аталып, төрлечә сакланып калса да, барыбыз да аны көтеп ала. Шушы юла бездә Саба районында бирнә җыю дип атала. Безнең иҗат төркеме Көйек авылында бирнә җыюда катнашты. Искиткеч күңелле, шау-гөр килеп торган бар халыкны бер мәйданга туплаучы бәйрәмебез Сабан туйы бирнә җыюдан башлана. Бүтән хыялларның чынга ашуын теләп, әзерләгән әйберләрне сандык төбеннән чыгарып, апалар, җиңгиләр, абыйлар, бабайлар бүләк җыючыларны көтә. Сабан туйда биргән яулык сөлгеләр, ситсалар уеннарда, ярышларда, көрәштә җиңүчеләр кулында булачак. Әлеге күңелле чараны үткәрүдә авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиевның да өлеше зур. Авылларда бирнәләр җыябыз. Безнең инде Аллага шөкер, халык бу көнне бик матур итеп әзерләнеп, төрле йолаларны, традицияләрне кабатлап, искәртеп әзерләнеп тора. Кичә Тимершыга авылында бирнә җыю юласын башкардык. Безнең Тимершыга авылында 3 эшкә бүленеп бирнә җыйдык. Югарыш, түбәнеш, Таубашы халык шундый актив, һәр эштә кунаклар кайткан, балалар бик күпләп чыккан. 50дән ким бала түгеле, шундый күп күңелле булды. Халыкның күзендә шундый ялкын, шатлык шаткылары сизелә. Чөнки узган ел Сабан туйлары булмагач, халык бу милли бәйрәмне көтеп алган. Ә инде менә бүген без үзебезнең Көйек авылында Сабан туйга әзерләнәбез. Һәм инде бирнә җыю күренеше менә күрәсез үзебезнең Көйек авылында. Безнең Көйек авылында Сабан туйны төп оештыручы о Көйек хуҗалыгы Хурамшин Фәнис Шәйхрәзи улы. Аның белән берлектә ел сайын Сабан туйларны матур итеп
әзерлек белән үткәрәбез. Yıllar tanış bulsun, hayırlı ömür, hayırlı selametlikler verip, şuşulay ettirip, kilesi yıllarında saban toylarını karşı alırlık bulsun Allah verse deyip, şuşu bölekini tapşıram. Бу күңелле чарада яше карты катнаша. Гомер буе сыер савучы булып эшләгән Әлфия апа аяклары авырту сәбәпле бирнә җыючыларны урамда түгел, ишек алдында каршылый. Yıllar tыныç olsun. Yüzümüzün yetekçilerimiz sen sağ olup var ki rahmetlerimi öldüren yüzümün avuldaşlarıma, sıyır savgan hizmetleşlerime zor selameme gitkereges. Kızılmış avulunda da, büyük avulunda da benim kızım. Yernaдашлеген дусларым күп. Бүләкләр җыю, әйбер җыю, яулык җыю күңелле күренеш. Гармун тарткан, җыр сузган бирнә җыючыларны Рәшидә апа Латипова да капка алдында бүләге белән көтеп ала. Буыннан буынга килүче йолаларыбызны дәвам итеп, Кылгага ел дәвамында гаилә корган яшьләрдән сөлге бәйләгәннәр. Армиягә китәсе егетләргә җитәрлек шигүле кулъяулыклар да җыелган. Шул сөлгеләрнең берсе авылга килен булып төшкән Гөлзирәдән. Ленар белән быел гына тормыш корганалар. Гөлзирә белән Ленар бүләге, яшь килен бүләге. Ура! Ура! Сабан туйлар котлы булсын. Күңелләргә яшәү дәрте, йортыбызга иминлек, дөньяга тынычлык иңдерсен. Яшь гаиләләр артып торсын. Кылгага эленгән сөлге яулыклар әлем сыман җилферди. Күңелләрне җилкендерә, бәйрәмгә чакыра. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Рәхмәт. Рәхмәт. Balalar, siz nigə kildiniz? Konfet yarğa. Konfet yarğa mı? Koyalım, konfet veririz. Birine ziyarga, birine. Konfet. Konfet buldu. Tağın nersə yarğa kildiniz? Kukey. Kukey. Koya kukey. Yarar. Tağın nersə yarğa kildiniz? Sülge. Sülge. Milli sülge imi. Balalar bu neydi beyrem? Milli beyrem. Hizmet beyremi. Saban toy beyremi. Mine neydi zor bəhətli xalıqlar biz tapar xalqı. Görəsiz mi? Bizden gururluğunuz nersə? Eytiniz əli. Saban. Bağın nersə var? Til var imi. Bizden Tatar tilimiz var. Biz gurur xalqlar imi. Uysiz balalar, zor bulduğunuz konfet da bulur sizge. Əmmə lakin men sizge şoňarşı bir şeýir bölek etem. Topa. Mine balalar zihinli şakta, matur şakta, sizden şekilli şakta bir matur şeýir yazanım. Tınlap tura bilersizmi? Siz şurada yazsınız məllə. Yüzüm yazdım, yazan şeýir. Malades. Malades. Mine, kim malayı bu? Kim malayısı? Kuramşin? Esker mi? Oy maturam, esker misin? Haydi abi. Yarar. Saban toyu, bəhət toyu deyib atalar. Sülgü jinav bəhət toyu. Күңелдә şadlıq bugün. Əbi-şəbi yaulıq suza. Әйтеп иң изге сүзен. Урам шаулый, урам гөрли, яшьләр жыр сузып уза. Яңа төшкән яшь киленчәк шиккән сөлгесен суза. Яшь киленнең уй теләге, сөлге тоткан кулында. Басты бит ул яңа гына ылы тормыш юлына. Ялып кына сузыла. Кул яулык тоткан куллар, яшь егетләрнең йөрәген җиркетә шулай кызлар. Bir tınıp, bir məl şayarıp, uyni iş ənə jildə, beyram hisi, şadlıq hisi, taşıp tıra hər irə, uram dolu yaşlar kilə, sıyışalmay jır ışa, beyram hisi taşqın bulup, urdıla tübən ışqa, irkələp iskən jillərini, turmuşnu qışa. Garmon tavuşunu işitsək də indi verir. Гасырлардан килгән милли бәйрәмебез Сабан туен бергәләшеп, истә калырлык итеп үткәрергә язсын.
8 июнь көнне социаль хезмәткәрләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бу тармакта олы җаваплылык хисенә ия булучылар, кирәк чакта ярдәмгә ашыгучылар, күңел байлыгын, түземлелек һәм көчләрен башкаларга бүләк итүчеләр хезмәт куя. Югары утар инвалид балалар йортында эшләүчеләр турында да бары тик шулай гына әйтеп була. Бәйрәм көнне биредә сабан туе үткәреп каршы алдылар. Социаль хезмәткәрләр бәйрәмен районыбызда эшләүчеләр күңел күтәренкелеге белән каршы ала. Бу аларның эшендә дә, тормышында да чагылыш таба. Югары Утар авылындагы акылга зәгыйфь балалар йортында балаларны яклау һәм социаль хезмәткәрләр бәйрәме уңаеннан сабан туе оештырылды. Кояшлы, матур көнне сайлап, аякка баскан һәр баланы майданга алып чыкканнар. Ә инде йөри һәм сөйләшә ала торган балалар катнашында зур концерт оештырылган. Алар берәм-берәм сәхнәгә күтәрелә, сабан туена әзерләгән номерларын башкара. Араларында райондагы спорт ярышларында катнашучылар да бар. Ә инде андый балаларга махсус бүләкләр әзерләнгән. Акылга зәгыйфь балаларны тәрбияләү үтә дә четерекле, күп энергия сорый торган хезмәт. Ә бу йортта чын тәрбиячеләр, чын психологлар эшли. Педагог коллективны, медик коллективын, санитаркалар коллективын шыпшын күңелдән тәбрик итәм. Социаль хезмәткәрләр көне белән уңышлар телим. Эшебез авыр булса да, безнең җитәкчебез бик әйбәт, Аллага шөкер, шуңа күрә бик благодарная работа. Балаларыбызны бик яратабыз, Аллага шөкер. Хәзерге көнгә менә 78 бала тәрбияләнә. Бөтен чараларда каралган, Аллага шөкер. Җитәкчеләргә дә зур рәхмәт. Рәхәтләнеп эшлибез, күңелле, рәхәт. Үз эшләрен яратып, бөтен тырышлыкларын куеп эшләүчеләр күп биредә. Районның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Макфурулы Хуҗин коллективтагы тәрбияче Гөлшәшә Гыйлметдиновага, санитарка Рәмзия Шакуровага, Татарстан Республикасы социаль яклау министрлыгының махсус мактау грамоталарын тапшырды. Профессиональ бәйрәмебез 8 июнь көн ул безнең Рәсәй күләмендә билгеләнеп уздырыла. Шулай ук Татарстаныбызда, шулай ук безнең районыбызда. Безнең районыбызда социаль хезмәткәрләр гомумән алсак учрежденияләре бик күп. Аларның берсе без менә биредә Югары Утар балалар интернатында хәзерге вакытта һәм безнең социаль приют Тургай балалар приюты икшермәдә урнашкан. Шәмәрдәндә реабилитация тернәкләндерү үзәге эшләп килә. Балкыш сияние. Шулай ук безнең социаль хезмәткәрләргә Балкыш хезмәт үзәге бай, алар үзләренең ярдәмнәрен күрсәтәләр, безнең өлкәннәр белән күбрәк эшлиләр, авыр гаиләләр белән. Картлар йорты Диспозда безнең урнашкан. Гомумән алганда безнең компенсация бүлеге бар. Гомумән алганда безнең өлкәдә бүгенге көндә 259 хезмәткәр үзенең намус белән хезмәтләрен башкара. Барысында шушы бәйрәм белән тәбрик итәсе килә. Алдагы көннәрендә бары тик эшләрендә зур уңышлар телисе килә. Гаиләләрендә тынычлык булсын, иминлек булсын. Матур иттереп шулай алдагы көндә дә эшләргә зур күрсәткечләр, җиңүләр булсын. Барысында бәйрәм белән котлыйсы килә. Сабан туе бәйрәме сәхнәдән махсус майданчыкка күчте. Ул көнне балалар баудан уенчыклар кистеләр, капчык киеп йөгерделәр, тагын әллә никадәр уеннарда катнаштылар. Язмыш зилзиләләренә каршы торып, шушынды якты көннәр бүләк иткән тәрбиячеләргә рәхмәтнең зурысын без әйтик әле. Кичкенә генә сабан туеда уздырабыз инде, шуннан инде ял итәбез. Ана сабай инде 1 июнь балалар яклау көне булгач та 8 июнь соцработниклар көне. Шул соцработниклар көндә бергә инде бөтенбез бергә. Почетный грамоталар биреп коллектив белән ял итәбез. Сезне барыгыз да үзебезнең тантаналы бәйрәмебез белән бөтен районны, бөтен Татарстан халкын котлыйсым килә. Безнең балаларның әти-әниләрен, туганнарын бөтенесен үзебезнең соцработникларны шул бәйрәм белән 1 июнь көн белән соцработникларны котлыйм. Барсына да бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык теләп каласым килә. Авыр хәлдә калганнарга ярдәм кулы сузарга әзер торучы социаль хезмәткәрләр ел әйләнәсе игелекле эштә. Бәйрәмегез белән сезне, хөрмәтле социаль хезмәткәрләр.
Саба спорт мәктәбе ел әйләнә көрәш түгәрәкләрендә чыныгу алган укучылар өчен җәйне каршылап Сабан туе үткәрә. 7нче ел рәттән Суабаш төп мәктәбе базасында оештырылучы бу чараны авылдашлар да көтеп ала. Катнашучылар географиясы да киңәя. Быел Күрше, Күкмара, Балтач, Теләче районнарының яшь спортчылары да бу сафка килеп кушылды. Җәй, кояш, ямьле алан, мәйдан тулы балалар. Суабаш төп мәктәбе стадионында бүген бәйрәм. Спорт бәйрәме Сабан туе дисәк тә була. Саба спорт мәктәбе 7нче ел рәттән биредә ел әйләнә көрәш түгәрәкләрендә шөгыльләнгән, ярышларда катнашып чыныгу алган малайларны җыеп, уку йылын яба. Бу ярыш сезонны төгәләү әйтегендә, сезонны башлауда шушы авылдан безнең и сезон төгәләүдә шушы авылдан инде безнең көрәш. Инде елда бу безнең шуны Күртрас стадионда уза бу безнең ярыш. Инде балаларны саклау һәм яклау көне уңайыннан уза бу безнең. Инде бу ярышка инде без үзенчәлекле яклары шул көрәш кенә түгел. Инде көрәш кеше бит инде ул гердә күтәрә белергә тиеш, турникта тартылар алырга тиеш дигән шикелле шуңа күрә шундый спорт төрләре белән бергәләп инде без шушы ярышны уздырырга тырышабыз. Бу сагада авыл, район Сабан туе торган бу көннәрдә биредә катнашу бик зур әзерлек булып тора. Тантаналы ачылышта Саба спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов балаларны сәламләп, аларның спортны сайлауларына рәхмәт әйтте. Район башлыгы теләктәшлеге белән бездә спортчыларга бик зур мөмкинлекләр тудырыла. Зур ярышларга йөрү буенча да һич зарланырлыклары юк. Менә бүгенге бәйрәм дә җитәкчеләребезнең хәер фатихасы белән үткәрелә. Мин инде теләр идем бүген матур гына шу бәйрәмне уздырырга, самый главный травма алмаска и инде успехов инде бөтенезгә и пускай победит сильнейший. Уңышлар сезгә. Районда көрәш түгәрәге 7 мәктәптә эшли. Тренерлар кулы астында аларда йөзләгән малай халкыбызның милли спорт төре көрәш күнекмәләренә өйрәнә. Бүген шуларны 65-е бирегә килгән. Сабабаш авылында да көрәш түгәрәгенә 15ләп малай йөри. Алар остазлары Илдар Ермалаев белән бик ныклап шөгыльләнәләр. Көрәш буенча дөнья, Россия чемпионы Инсаф Габдрахманов та шушы авылдан бит. Инде менә үкчәсенә басып, артыннан энесе һәм авылдашлары үсеп килә. Егетләр бүген мәйдан тотарга әзерләнәләр. Мин көрәшкә 8 ел йөрим. Достижениялардан Татарстанда 3нче урында калдым. Үземнең районымда күп тапкыр урынга чыктым. Бу ярышка мин әзерләнеп килдем. Тренировкаларга йөреп 8-9 ел шөгыльләнәм. Районнарда бик тапкыр урыннарда калдым. Тренерыбыз Илдар Хайруллович, ул бик яхшы тренер. Күп кешеләрдән чемпионнар ясаган. Мен бик уважаю. Көрәш белән мин үземнең сәламәтлегемне ныгытам. Киләчәктә дә көрәш белән шөгыльләнүемне дәвам итәргә уйлыйм. Егетләр келәмдә үз чиратларын көткән арада кичкенәләр бил алыша башлады. Көрәш бакчага йөрүче иң кичкенәләрдән алып 80 килограммнан артык үлчәү авырлыгында барды. Аларны хөкемдарлар белән бергә килгән тамашачылар да яратып күзәтте. Бу бәйрәмгә беренче тапкыр чыгабыз. Менә балалар капчык киеп йөгерделәр. Бик зур рәхмәт. Моны матур бәйрәм оештырган өчен. Менә алабыза улымда үсер. Көрәшер әле абыйлары кебек. Рәхмәт бик зур бәйрәм өчен. Сабан туй булгач, уеннар да, бүләкләр дә Сабан туйча әзерләнгән. Капчык киеп йөгерү, шүлмәк ату, ерак арага йөгерү, турникта тартылу, җирдән этелү кебек ярышларда һәркем үзен сыный алды. Парлы әтәчләр читлек эшеннән үз сәгатьләрен көтте. Суабаш төп мәктәбе физкультура укытучылары Илдар абыйлары балаларга уенга менә шундый шәп бүләк тәкъдим итте. Гомумән бу Сабан туйдан һәркем байып кайтып китте дисәк тә була. Ярышларда җиңүчеләргә акчалата призлар, иганәчеләрдән менә шушы кызыклы бүләкләр тапшырылды. Саба арена бу көннәрдә теннисчыларны кабул итте. Биредә өстәл теннисы федерациясе команда чемпионаты булып узды. Анда Россиянең 16 регионыннан спортчылар көч сынашты.
Собарена спорт мәктәбендә 3 июньнән 6 июньгә кадәр өстәл теннисы федерациясе команда чемпионаты булып узды. Мондый чемпионатлар ел дәвамында үтә һәм үзенә 4 турны берләштерә. Аның беренчесе узган елның сентябрь аенда үтсә, икенчесе ноябрьдә булды. 3нче тур быелның апрелендә үтте. Һәм менә 4нчесе бездә Сабада. Бу очраклы түгел. Краснодар шәһәрендә үткән ярышларда Саба теннисчылары призлы урынны алганнар иде. Соңгы чемпионат та әнә шуңа күрә Сабада үтте. Мондый масштабтагы ярышларны үткәрү өчен бездә барлык мөмкинлекләр дә бар. Условия идеальные. Со слов и у всех участников, со слов представителей Федерации настольного тенниса России, условия идеальные для проведения подобных чемпионатов. Этих ребят все тянет сюда, к нам. И чистота, и уют поселка, и уют вот этого шедевра, Саба-арена. Им хорошие условия создали. Әйе, кайда тәртип, шунда җиңү. Кайда матурлык, шунда күңел тартыла. Чемпионатта Саба теннисчыларының уеныннан сез канәгатьме? Алар сезнең шәкертләрегез бит. Я очень доволен, во-первых, результатом наших ребят. Я очень доволен. Я доволен как тренер подготовкой наших ребят, поддержкой руководства района. Я очень доволен. Вот. Ну, в данном туре я выполняю функции главного судьи. То есть 2 в 1. Как тренер подготовили, а теперь как главный судья. Ну, конечно же, я душой с командой, но мне статус не позволяет выплескивать свои эмоции, реплики. Я стараюсь держаться, но, однако же, чисто по-судейски мы тоже были на высоте. Ярышларның соңгы көнендә көч сынашырга Россиянең иң көчле теннисчылары калган иде. Алар арасында 5 спортчыны берләштергән Саба командасы да бар. Алар арасында Хаюм Исмаилов, Риволь Андреев, Павел Галанин, Руслан Ханипов, Салават Захидуллиннар бер команда булып уйнадылар. Һәм Россиядә 3нче урынга чыктылар. 4 тур дәверендә булган ярышларда безнең районыбыз егетләре сынатмады. Biz Россия күләм шушы клублар арасында 3нче урынны яуладык. Бу безнең өчен шулай зур дәрәҗә дип әйтергә кирәк. Инде без сезонны тәмамлап эшне бетермибез. Менә шушы тур биткәч безнең сезон бетәргә кирәк инде. Алдагы сезонга әзерлекне иртәгәдән үк башлыйбыз дип әйтергә кирәк. Алдагы елларда да без инде шушы чемпионатта катнашырга планлаштырабыз. Һәм тагында югарырак баскычка менәргә безнең планнар. Инде biz менә шушы 4 турны 2 турны үзебездә үткәрдек. Монда инде шушы теннис түгәрәгенә йөрүчеләр дә яратып карый. Безнең болельщиклар да елдан-ел күбәя дип әйтергә кирәк. Шушы теннис ярышлары район халкына кызык, балаларыбызга кызык. Шуңа күрә инде без менә шушы турларны алга таба да үзебездә алырга планлаштырабыз. Инде безнең параллельно хатын-кызлар арасында ярышлар булды Санкт-Петербургта. Безнең дә кызларыбыз анда уңышлы чыгыш ясады. Берничә көн элек алар шушы үзләренең лигасында 1нче урын яулап кайттылар. Менә аларга да алдагы елда инде уңышлар. Алар хәзер бер лигадан 2нче лигага күчтеләр. Бер баскычны 2нче баскычка күтәрделәр дип әйтергә кирәк. Алга таба менә аларга да уңышлар теләр идем. Бүләкләрне тапшыру мизгелләре якынлашты. 3нче урында Саба, 2нче урында Выска, ә 1нче урында Ухта шәһәреннән килгән спортчылар. Без киләчәктә дә үзебезнең теннисчыларыбызның пьедесталда булуларын телибез. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез шулар иде. Безнең тапшыруларны экранда күрсәтелгән сылтамалар аша ВКонтакте һәм YouTube каналларыннан үзегез теләгән вакытта кирип карый аласыз. Саба сулышы, Саба хәбәрләрендә. Барыгызны да 12 июнь шимбә көнне Саба сабантуена чакырып калабыз. Хезмәт уңганнарын, кыр батырларын барларбыз, бергәләп күңел ачарбыз, иң кызыклы уеннарда көч сынашырбыз. Һәм әлбәттә, шәп бүләкләр дә безнеке булыр. Ә хәзер без сезне район башлыгы Рәис Миннехановның туган көне уңае белән әзерләнгән тапшыруыбызны карарга чакырабыз. Бездән аерылмагыз, мин сезгә ямьле кичләр теләп сау булашам.